звон, васильки, воржи. Это мой родимый дом, часть моей души. Все пригорки и поля знаю наизусть. Это родина моя, сказочная Русь. Милая российская глубинка, чистая, как первая росинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Иногда для счастья нужно лишь внимание и любовь близких, уважение родных и вовремя сказанные теплые слова в адрес тех, кого считаем самыми нужными и дорогими людьми. Телекомпания «Радищева» с удовольствием предоставляет такую возможность тем, кто не забывает о памятных датах своих близких людей. Мы открываем рубрику «Музыкальное поздравление» и приглашаем к экрану первую именинницу нашей сегодняшней передачи. Прекрасная женщина, жительница поселка Радищева, Зухра Ибрагимовна Курмакаева встречает свой памятный юбилей, с которым от чистого сердца поздравляет ее сын Руслан, снаха Эльмира и внук Ильдар. Хөрмәтле Зухра Ибрагимовна, балаларыгыз сезгә дөньяның бар гүзәл чәчәкләрен бүләк итсәләр дә аз булыр диләр. Чөнки син, әнкәебез, балаларыңа иң кыйммәтле, иң изге бүләкне яшәү бүләк иткәнсең. Назлы кулларың белән сөеп иркәләгәнсең, җылы сүзләрең, йомшак карашың белән тынычлаткансың. Әнкәй, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күгеңне. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Безнең әниебез шикелле гүзәл җанлы кеше дөньяда да юктыр. Үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Безне укытып, тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Әнкәебез, без һәр вакыт синең җылыңны тоеп яшибез. Сагынып, яратып, кайтырга гел ашкынабыз. Хәзер ераклардан безне көтәсең. Әнкәй бәгрем, яшә син узак. Син булсаң гына күңел күтәренке. Син булсаң гына кайта балачак. Тимер чәнечкеле киртәләр дә очрагандыр барыр юлыңда. Сабырлыгың, түземлегең белән балкыйсың син тормыш юлыбызда. Хөрмәтле Зухра Ибрагимовна, улыгыз Руслан, киленегез Эльмира, ыныгыгыз Ильдар үз рәхмәтләрен һәм чиксез хөрмәт-мәхәббәтләрен әни турында җыр аркылы да белдерәләр. Әнием безне көндә көтәсеңдер, кайнар итеп шулыпап пешереп, итле бәлеш инде салгансыңдыр әнием, мишләреңә күмер төшереп. Туган көнең белән котылым диеп, кайтам әнием синең яныңа. Ходай безне синнән аермасын, бул син әнкәй исән сау гына.
düşken beliş suğunmasın oynar kilir sakla eniyem biz koytır bizenikey tuğan gününe şul günlerini sanayım min özüm tuğan günün bilen kutulim deyip Ayta benim senin yanına Kuday bizini senden ayırmasın Bu sinen köysen savına İnlerinen tutup Ukregime kısıp Yaratasım kilidi eniyem Bizdesin aşulay Yarattıraydık Kadirlisin aziz eniyem Tuğan günün bilen kutulim deyip Ayta benim senin yanıma Kuday bizini senden ayırmasın Bu sinen keysen savına Tuğan günün bilen kutulim deyip Ayta benim senin yanına Kuday bizini senden ayırmasın Bul sinen keysen savına Kuday bizini senden ayırmasın Bul sinen keysen savına Bul sinen keysen savına Ayta benim senin yanına Следующее музыкальное поздравление и самые трогательные пожелания в адрес Зухры Ибрагимовны Курмакаевой мы получили от ее сына Дамира, снохи Гульназ, внуков Ильхама и Дилярочки. Милая, заботливая, нежная и ласковая наша мама. Мы поздравляем тебя с юбилеем и от всего сердца желаем тебе хорошего настроения, крепкого здоровья, радости и исполнения всех желаний. Столько всего сказано уже о мамах, но от этого слова не теряют свою суть и свою ценность. Мамочка, нет на свете человека, которого мы ценили бы больше, чем тебя. За тепло и уют, которыми ты наполнил наш дом, за ласку прикосновений твоих теплых рук, за понимание в глазах. Желаем тебе всегда чувствовать наше восхищение, благодарность и любовь. И для нас нет никого дороже. Ты наш самый близкий в мире друг. Что бы ни случилось, нам поможет теплый взгляд и нежность твоих рук. Пусть, мамочка, будут повсюду с тобою и счастье, и радость, и много любви. Тебе свой секрет, самый главный, откроем. Мы в сердце храним все советы твои. Всю нежность, заботу твою, понимание. Становится жить с ними легче, светлей. Пусть дарят все близкие люди внимание. Пусть будут желания сбываться скорей. Энгей,
Син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күгеңне. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Шатлык, бәхет, саулык һәм тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып озак яшә, лаеклы син хөрмәт, кадергә. Тантаналы бәйрәмегез белән сезне, хөрмәтле Зөһрә Ибрагимовна, ягымлы һәм назлы әнкәйләрен, сөекле улыгыз Дамир, киленегез Гөлназ, оныкларыгыз Илһам һәм Диляра ихлас күңелдән котлыйлар һәм үзләренең олы мәхәббәт хисләрен җир аша сезгә ирештерәләр. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Келтәле тормыш юлында, сиңа булган барлык хисләремдә, рәхмәтемдә шушы җырымда. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Завтра, 27 августа, свой замечательный 65-летний юбилей празднует наша дорогая, любимая сестра Зухра Ибрагимовна Курмакаева. Именно так начинается следующее письмо, пришедшее в нашу редакцию вам, Зухра Ибрагимовна, от сестер Гульсум, Зайнаб и Фатиха. Бывают минуты, когда просто необходим человек, который может разделить с тобой и радость, и грусть, который понимает и знает тебя как себя самого, кому можно рассказать все и услышать в ответ слова поддержки в трудную минуту. Мы говорим о тебе, наша милая сестра. Пусть тебя ждет счастья много, дарит радость день любой. Оставайся самой доброй, замечательной сестрой. Якты йөзле, ачык күңелле Зөһрәбез.
Шәшкәләр белән күмелеп килгән юбилей бәйрәмең котлы булсын. Сиңа без иксез-чиксез шатлык, гаилә бәхете, бар эшеңдә дә уңышлар телибез. Акыл, зиһен җыйган гүзәл мәлең, 65 яшең тулган көннәрең. Күңелеңдә шиңдермичә сакла яшьлегеңнең алсу гөлләрен. Гаиләңдә якты кояш булсын, хезмәтеңдә хөрмәт итсеннәр. Гомер юлыңдагы зур уңышлар бәхет дәрьясына илтсеннәр. Киләчәктә дә кадерлебез, якыннарыңның, дусларыңның хөрмәтен тоеп, балаларыңның рәхәтен күреп гомер итәргә язсын иде. Шундый матур теләкләрне хөрмәтле Зөһрә Ибрагимовна бүген ихлас йөрәктән апаларыгыз Гөлсем, Зәйнәп һәм Фатиха юллыйлар. Шулай ук алар сезгә матур җырда бүләк итәләр. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилейгыз котлы булсын. Амале, картаям дип. Күзегегә карап моңаясың, ак шешеләрең кат-кат саныйсың. Әллә инде юрини әйтер дип, минем икән шулай сыныйсың. Әллә инде юрини әйтер дип, минем икән шулай сыныйсың. Уйлам әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Уйлам әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Ясынығына гүлләр шәшкә атмай, матур гүлләр бар бит күзенүдә. Җыерчыклар сирпеп бер елмайсың, яшьлек балкыгандай йөзеңдә. Җыерчыклар сирпеп бер елмайсың, яшьлек балкыгандай йөзеңдә. Әйтмә әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Әйтмә әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Моңаймышы иркәм бердә юкка, ак шешеләр бит яллар бизәген. Картаймыйбыз, олыгайдык кына, тик сүнедерми кайнар хисләрне. Картаймыйбыз, олыгайдык кына, тик сүнедерми кайнар хисләрне. Әйтмә әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Әйтмә әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Әйтмә әле картаям дип, үземәле үзәгемдә. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле.
Самые искренние и теплые слова поздравлений с юбилеем Курмакаевой Зухре Ибрагимовне от чистого сердца спешат подарить племянники, семья Гужаниных, Авдеевых, Салюшевых, Севастьяновых, Обляевых и Салаховых. Мудрость, как всем известно, приходит только с годами. Что до юности? Ее ценишь лишь тогда, когда сам юн, а потом осознаешь, что есть вещи важнее. С юбилеем тебя, наша мудрая тетя, советчица на жизненном пути. Пусть все твои дни будут светлыми, желаем тебе встретить еще немало юбилеев. Своими днями рождения ты нас, своих родных, сплачиваешь и радуешь. Благодаря тебе мы имеем возможность встречаться, видеть друг друга. Живи и радуй нас еще долгие-долгие годы. 65 свечей на торте весело горят, и именинницу гости поздравляют. Сегодня столько комплиментов милые говорят, огромные букеты вагонами вручают. Любимая наша тетя, желаю тебе мира, душевного согласия с родными и собой. Пускай не замолкает любви и счастья лира, и тысячи удач звучат наперебой. Дорогая наша, так как юбилеи случаются не каждый год, мы желаем провести свой праздник незабываемо красиво и интересно. Говорят, что если действительно верить в чудеса, то именно в этот день они приходят. Приходят и исполняют наши самые сокровенные мечты, которые мы так тщательно оберегаем в душе. По сути, дата не важна, а важен праздник единения, сердец и душ, пришедших на веселый праздник, день рождения. Верным трудом и огромным терпением, ласковым сердцем, стремлением вперед ты заслужила любовь, уважение всех, кто с тобою по жизни идет. Пусть обходит твой дом все ненастья, исполняются твои мечты, и Господь пусть пошлет мир и счастье тебе с небесной своей высоты. Уважаемая Зухра Ибрагимовна, сегодня вы отлично знаете и понимаете, что главное в жизни – это любовь к близким и любовь близких. Так пусть же в вашей жизни этой любви будет через край. Будьте безгранично счастливы. С юбилеем вас поздравляют племянники семья Гужаниных, Абдиевых, Салюшевых, Севастьяновых, Обляевых и Салаховых и дарят вам эту песню. Biz bo'lsin deyib tirishib kun etamiz. Duosi o'rtaq tonglarini umid bilan kutamiz. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-birigan g'immirda motor yasharga tirish. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-birigan g'immirda motor yasharga tirish. Do'stlar bo'lsin yonimizda, eng yaqinlar yanasha. Qanotli bo'lgan xiyollar olg'a shoqirat indasha. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-birigan g'immirda motor yasharga tirish. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-birigan g'immirda motor yasharga tirish. Birga bo'lik, birdam bo'lik, turmushlarni gul edik. Baxt shodliklar bilan birga umrlar kutik. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-birigan
Ömürde sen matur yaşarga tırış Birge bir demlikte Günne yemli bu turmuş Bir birilgen ömürde sen matur yaşarga tırış Bir birilgen ömürde sen matur yaşarga tırış Matur yaşarga tırış Здравствуйте, уважаемая редакция! Сегодня мы от всего сердца поздравляем с юбилейным днем рождения свою сестру Зухру Ибрагимовну Курмакаеву. Читаем мы строки из письма Куняшевой Равили и Абдрахмановой Разии с детьми и внуками. Кто может знать твои самые сокровенные секреты? И кто с самого раннего детства всегда рядом? Друзья появляются позже, и это уже осознанный выбор. А мы говорим о том, кто дается тебе свыше, не спрашивая твоего согласия, но и не ошибаясь никогда. Милая наша сестра, всегда оставайся такой же красивой, цветущей, задорной, навек молодой. Желаем тебе жизни самой счастливой. Для нас ты как солнечный свет неземной. Газизабыз, құтлы булсын синең юбилейың, чәчәк атсын бакча гөлләрең. Ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алгы көннәрең. Сагыш сине урап үтсен һәр чак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларың, аяз, тыныч күңел күгеңдә. Кадерле Зухра Ибрагимовна, чын күңелдән сезне апа-сеңелләрегез Равиля Куняшева һәм Разия Абдрахманова бала оныклары белән язган яклы теләкләргә кушылабыз һәм яңадан яңа куанычлар, якын кешеләрегез өчен гел шулай сөйкемле, җылы күңелле булып калуыгызны телибез һәм әлбәттә музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз. Biz yürüyen sokmaklarga Күктән инде карлар яуган Янып беткән шакларда Тик яшьлегем истә калган Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар Талгыннан җырлашулар Өйгә тиклем озатулар Yeah.